Хайырлы кеш, НТР каналында яңалыклар тапшыруы, студияда Гүлия Нигматуллина, бүгінгі шығарылышының төп темалары. Солдатлар үшін гуманитар ярдәм. Біз балалар бақшасы коллективі белән инде берничә тапкыр ярдәм күрсәтүдә катнашкан идек, һәм бу елда читтә калмадык. Балалар бакчалары, мәктәпләр хәйрия эшендә катнашалар. Исән-сау кайтуларын теләделәр. Түбән Камадан тагын 8 кеше контракт буенча хезмәт итәргә китте. Автомобиль тәрәзәсен караңгылату нормадан артмасын, хукук бузучыларга административ җаваплылык каралган. Шикаятьләр соның буенча 4нче урында. Түбән Кама районында толпан катылуының 200-гә якын очрагы теркәлгән. Гаилә коруларына 65 ел. Нигездәге җылылык булсын, тынычлык булсын, алда көннәрдә матур тормыш булсын. Шәһәрнең беренче төзүчеләре Мирзә һәм Тәслимә Шакировлар тимер туйларын билгели. Россия көненә бүләк 24 һәм 58 балалар бакчаларында тәрбияләнүчеләр Химиклар проспектындагы 72 адресы буенча урнашкан үзәккә солдатлар өчен гуманитар ярдәм китерделәр. Адымнар гимназиясы коллективы акцияны матди яклан хуплады. Волонтерлар билгеләп үткәнчә, мондый чаралар яшь буында патриотизм хисләрен ныгыта, ватанга мәхәббәт, җаваплылык һәм ярдәмчелек сыйфатларын тәрбияли. Гуманитар ярдәм җыю пунктында 58-нче балалар бакчасы, тәрбиячеләр, сабыйлар һәм аларның әти-әниләре Россия көне уңайнан солдатларга кирәк-яраклар алып килгәннәр. Һәр әйбер кайгырту һәм күңел җылысы белән җыелган. Тартмаларда бәяле бетергесез йөк тә бар, йомшак талисманнар һәм рәсемнәр. Какие молодцы! Нарисовали с любовью. Молодцы. Изге эшкә 24-нче балалар бакчасы да кушылды. Коллектив ил сакчылары өчен иң кирәкле әйберләр, футболкалар, оек-башлар, эчке киемнәр тапшырды. Алгы сызыкта мондый ярдәмгә ихтыяҗ зур. Біз балалар бакчасы коллективі белән инде берничә тапкыр ярдәм күрсәтүдә катнашкан идек, һәм бу елда читтә калмадык. Хезмәттәшләребез белән День на 100 дигән акция уздырабыз һәм җыелган акчага җайлы, уңайлы футболкалар, оек-башлар сатып алдык һәм добрые сердца волонтерларына китереп тапшырдык. Без яклаучыларыбызга ярдәм итә алуыбыз белән бик горурланабыз. Адымнар гимназиясе әлеге акцияны матди яктан хуплады. Май ахырында коллектив уку йорты ишек алдында хәйрия ярминкәсе оештырып акча җыйды. Шуның бер өлеше сәламәтлек мөмкинлекләре чикләнгән балаларны тернәкләндерүгә юнәлтелде, калганы солдатларга ярдәм күрсәтү өчен тапшырылды. Егетләргә гуманитар ярдәм җыелды бу ярминкәдә. Һәм менә акчаның бер өлешен без махсус операциядә катнашучы егетләргә алып килдек. Егетләребезгә бик зур рәхмәт. Безнең күгебезне саклыйлар, шикләребезне саклыйлар. Исән-сау әйләнеп кайтсыннар гаиләләренә. Ел башыннан махсус хәрби операция зонасына 60 000 тонна йөк җибәрелгән. Гуманитар ярдәм солдатлар өчен генә түгел, Донбасста яшәүчеләр өчен дә кабул ителә. Көнкүреш кирәк-яраклары, киемнәр, шәхси гигиена чаралары барысы да яңа булырга тиеш. Үзәк иртәнге 9-дан кичке 6-га кадәр эшли. Альбина Вәлиева, НТР яңгылары. Түбән Камадан тагын 8 кеше контракт буенча хезмәт итәргә китте. Ватанны саклаучылар Көньяк Үзәк хәрби округының пилотсыз системалары бүлекчәләрендә, Ленинград округының 4-нче армия корпусы, Арктическая 80-нче мотоукчылар бригадасының пилотсыз системалары бүлекчәләрендә хезмәт узачак. Хәрби комиссар Газинур Сидыйков, атакай Александр Колчерин хәрбиләргә үгет-насихат сүзләре әйттеләр. Шулай ук ил сакчыларына, сугышчан туганлык ветераннары һәм туганнары исән-сау җиңү белән кайтуларын теләделәр. Исегезгә төшерәм, Татарстанда контрактчыларга түләү 2 900 000 сумга җитә.
Түбән Камада ел башыннан 2000-ге якын машина йөртүчегә законсыз тонировка өчен штраф салганнар. Ведомство матбугат хезмәтендә хәбәр итүләренчә, барлык хукук бузучыларның яктылык үткәрү күрсәткече 70%-тан кимрәк булган. Аларга карата 500 сум күләмендә штраф билгеләнгән. Кабат шундый ук шелтә белән туктатылган автомобильчеләргә аерым игътибар бирәләр. Суд карарына кадәр алар вакытлыча тоту изоляторына китерелергә мөмкин. Әлеге матдә буенча 4000 сумга кадәр штраф яки 15 тәүлеккә административ кулга алу каралган. Түбән Кама районы Толпан кадалу очраклары буенча Татарстанда 4-нче урында тора. Сезон башыннан бирле 196 мөрәҗәгать теркәлгән. 1-нче урында Казан, 2-нче Ярчаллы, 3-нче Әлмәт районы. Республикада барлыгы 3000-нан артык кеше медицина ярдәме сорап мөрәҗәгать иткән. Шуларның 707-се балалар. Бу күрсәткеч узган ел белән чагыштырганда түбәнрәк. 1-нче очрак 25 мартта теркәлгән. Толпаннар куркыныч авырулар таратучылар булып тора. 3 боррелиоз һәм 2 энцефалит очрагы теркәлгән. Алар төбәктә читтә булган. Профилактика өчен территорияларны эшкәртәләр. Толпан энцефалитына каршы иммунизацияны 12317 кеше узган. Планның 96%. Әгәр бөҗәк кадалса, аны мөстәкыйль рәвештә чыгарырга тырышмаска, медицина учреждениесенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Безнең чыгарылышларны НТРның рәсми сайтында һәм ВКонтакте шелтәрендәге Татарлайф аккаунтында карый аласыз. Шулай ук Макс төркеменә рәхим итегез. Шәһәрнең беренче төзүчеләре Мирза һәм Тәслимә Шакировлар тимер туйларын билгели. Гаилә коруларына 65 ел. 1961 елда Яшбар Түбән Камага килеп, аның нигезен салуда катнаша. Беренче йортлар, мәктәпләр, клублар барысы да алар хезмәте белән бәйле. 3 бала тәрбияләп үстергән гаилә бүгенге көндә 6 онык һәм 4 оныкчык кадер хөрмәтендә яши. Бәхетле булу сыры нидә? Хәбәрчебез видео язмасында. Игездәге җылылык булсын, тынычлык булсын, алда көннәрдә матур шулай тормыш булсын. Амин, шулай булсын. Бәйрәм белән сезгә. Шакировлар гаиләсе котлаулар кабул итә. Алар өчен истәлекле көн бергә тормыш коруларына 65 ел. Тәбрикләү сүзләрен шәһәр һәм район активистлары, депутатлар ярдәмчеләре, ЗАГС идарәсе хезмәткәрләре юллый. Sizce kupon adresim topşırırsam serke kitap. Мирза һәм Тәслимә Шакировлар шәһәрнең беренче төзүчеләре. 1961 елда Бөгелмә районыннан Түбән Камага күченеп килгәннәр. Беренче йортлар, мәктәпләр, клублар барысы да алар хезмәте белән бәйле. Шул чорны бүгенгедәй хәтерлиләр. Мы в поле приехали. Потом это комнату 9 квадратных метров, как молодоженам, нам дали. Бараки мы стали жить. Юбиляр парны Дәүләт Думасы депутаты Олег Морозов һәм Менделеев сайлау округы депутаты Олег Шумков исеменнән котлап бүләкләр тапшырдылар. Живите долго, счастливо, будьте друг другу также опорой и нам примером. 3 бала тәрбияләп үстергән гаилә бүгенге көндә 6 онык һәм 4 оныкчык кадер хөрмәтендә яшиләр. Бәхетле булу сыры гади диләр. Яратырга гына түгел, авырлыкларга да түзә белергә кирәк. Бүген шәһәр аларның хезмәте, матурлыгы һәм куәте белән чып-чынлап горурлана ала. Альбина Вәлиева, Светлана Шумкова, НТР яңалыклары. Түбән Каманың перинаталь үзәгендә капиталь ремонттан соң беренче бала дөньяга аваз салган. Шатлыклы вакыйга белән Зәйдән килгән гаиләне котлыйбыз. 8 июньдә 21 сәгать 33 минутта аларның беренче балалары туган. Сабый сау-сәламәт, авырлыгы 3 килограммда 310 грамм, буе 51 сантиметр. Әни кеше белән нарасый үзләрен яхшы хис итәләр дип яза балалар хастаханәсенең матбугат хезмәте. Әгәр сезгә яңалык ошаса, яисә күрми калсагыз, безнең тапшыру кичке 11дә һәм иртәнге сәгать 6да кабатлап күрсәтелә. Алда сезне һава торышы турында мәгълүмат көтә. Безнең белән булганыгыз өчен рәхмәт. Исән-имин булыгыз.